Сиңа уңышлар. Қошалығыз Інже Ахмаджанова. Икенче турның мақсаты инде хәзер безнең жюри әгъзалары баллар күтәрә. Һәм инде эш тагын да якынрак инде шушы турда безнең конкурсантларыбыз үзенең менә энергетикаларына теге басым ясала на подачу, так сказать, на актерское мастерство. Рахимит, Инже. Син кечкенә дип үртиләр мине, ә мин һич тә үртәлмим. Бәләкәй булганга һәр тишектән нидә тормый үтәм мин. Кечкенә булганга бик җитез мин. Беркем мине куып тоталмый. Трамвай троллейбусның кондукторы беркайчан да билет сорамый. Әти мине кочагына алып, нәни кызым минем дип сөя. Әйтегезче, дуслар, кайсыгызга әле дә шундый иркәләү тия? Туп тибергә без инде сур дип, дуслар компьютерда уйный. Ә мин әле һаман рәхәтләнеп, нәни энем белән футбол уйныйм. Кечкенә бу кимчелек түгел, киресенчә зур бәхет икән. Һәр нәрсәнең кире ягын түгел, уңай ягын күрергә кирәк. Бәләкәй типкел үртәшсәләр дә, дуслар мине шулай ярата. Кечкенә булсам да, йөрәгем зур минем. Мин дә аларны бик нык яратам. Ой, рәхмәт, Инже. Шундый матур шигырь.